Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Селимжанова. Бүгенге программада 2000 литр легаль булмаган хәмер әлмәтләр законсыз бизнес җәелдерә. Контрафактны кайда тәкъдим итәләр һәм мондый сатучыларга нинди җәза яный? Ни чәчсәң, шуны урырсың. Аграрчылар яңгырлы язны һәм узган коры җәйне чагыштыра. Әлмәтләр яна шәһәр урамнарында тәртип урнаштырырга чыкты. Күпме кеше һәм техника гаражлар территориясын җыештырды. Тикшерү комитеты Әлмәттә эшче үлеменнән соң җинаять эше кузгаткан. Фаҗига төзелеп килүче объект Совет урамындагы фәнни тикшеренү уку үзәге территориясенә теркәлгән. Башлангыч мәгълүматларга караганда, вазифаи затлар куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмәгән. Нәтиҗәдә 9-нчы кат биеклегеннән 2000 елда туган эшче егылган. Егет җитди җәрәхәтләр алган һәм вакыйга урынында ук җан биргән. Төзелеш эшләрен алып барганда куркынычсызлык кагыйдәләрен бозу, саксызлык аркасында кеше үлеменә китерү маддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Хәзерге вакытта гаепле затларны билгеләүгә юнәлдерелгән тикшерү эшләре алып барыла. Дәүләт алкоголь инспекциясының Әлмәт бүлеге белгечләре 2000 литрга якын алкогольне законсыз әйләнештән алган. Тулы булмаган ярты ел эчендә әнә шундый күләм теркәлгән. Хезмәткәрләр мәгълүматларына караганда, контрафактны һәр кайда таксида, үз фатирларында, гаражларда саталар. Соңгы 2 айда гына да полиция һәм дәүләт алкоголь инспекция белгечләре тарафыннан шундый 9 очрак ачыкланган. У нас факт такой интересный тоже был выявлен. Из гаража частное лицо физическое торговало пивом в кегах 30-литровых. Әлеге 270 литр сыйыклыкның чыннан да сыра булуын экспертиза ачыкларга тиеш. Бүгенге көндә мондый легаль булмаган бизнеста үзләрен сынап карарга булган бу бердән-бер очрак түгел. Беренче эш куар гаражны сайласам, икенче чиракта хатын үз фатирында сату оештырган. Сыйыклык организм өчен зарарлы булмаса, ханымга административ җаваплылык яный. Аңа 50 меңгә кадәр штраф түләргә туры киләчәк. Әгәр экспертиза киресен билгеләсә, гражданканы тикшерү комитетында көтеп калачаклар. Ел башыннан дәүләт алкоголь инспекциясының Әлмәт бүлеге белгечләре 1870 литр күләмендә легаль булмаган хәмерне сатудан алган. 2 кеше руль артында исерек килеш тотылган. Леногорскида хәмер кулланып, машина йөртергә яратучыларны ачыклау буенча рейд узды. Аяк булмаганнарның автомобильләрен кая алып китәләр һәм быел шундый ничә очрак теркәлгән. Результат составил 0,216 мг на литр. Все верно? Да. Иртәнге рейд барышында исерек килеш транспорт чарасы белән идарә итүче 2 машина йөртүче ачыкланган. Алкотестер нәтиҗәләре белән бәхәсләшеп булмый. Шуңа күрә үз гаепләрен инкар да итмәделәр, беркетмә рәсмиләштерүгә дә каршы килмәделәр. Рейд иртәнге 6-дан 9-га кадәр барды. Күпләр эшкә ашыкса да, документларны һәм организмдагы алкогольне тикшерүне тыныч кабул иттеләр. Алар үзләре үк әйтеп тора, исерек машина йөртүче кеше гомере өчен зур куркыныч тудыра. Аяк булмаганнарны рәсмиләштергәч, автомобиль штраф стаенкага озатыла. Анда аңа мөхөрле кәгазь ябыштырыла. Хукук сакчысы исә ачкычларны юл хәрәкәте иминлеге хезмәткәрләренә саклауга тапшыра. Исерек килеш руль артына утырганнарга беренче тапкыр административ эш һәм штраф яный. Мондый очрак кабатланса, җинаять җаваплылыгы көтә. Штраф та зур күләмдә салыначак. Быел кырлардагы вазгыять узган ел белән чагыштырганда нәкъ киресе. Бу чәчүлекләргә нинди йогынты ясый? Моны ачыклар өчен район башлыгы берничә авыл хуҗалыгын күреп кайтты. Быелгы сезонда нинди уңыш көтәргә? Сегодня объезд по полям. Вот смотрим состояние озимых культур. Ковыряем почву. Әлмәт басуларында беренче шытымнар ничек формалашуын район башлыгының телеграм-каналы әбүнәчеләре беренчеләрдән булып белде. Тимур Нугуманов авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы белән берничә басуны йөреп чыкты. Алар арасында Токарликов исемендәге һәм Кичүчәт хуҗалыклары да бар иде. Узган ел аграрчыларга буш мәшәкатьләр алып килде. Байтак эш башкарылды, әмма корылык районны лаеклы уңыштан мәхрүм итте. Быелгы һава торышы әлегә яхшы нәтиҗәләргә өмет бирә. Иртә чәчелгән сабан культураларда шытымнары белән куандыра. Бүгенге көндә һава торышы уңыш өчен отышлы санала. Әмма алда зур күләмдә бодай техник культуралар чәчү көтелә. Аңа күптән түгел генә керешкәннәр. Аграрчыларга шартларны һава торышы куя. Шуңа күрә аяз көннәр булганда мөмкин кадәр күбрәк эшләр башкарырга кирәк. Иң катлаулы участоклар калып тора. Әлегә анда керү авыр. Саклау өчен үсентеләрне гербицидлар, фунгицидлар һәм инсектицидлар белән эшкәртергә кирәк. Пока холодно, сорняк особо не растет, вредителей тоже не видно, но как только будет потепление, они выстрелят все
побегут пировать, и нам нужно быть готовыми для того, чтобы растения защитить. Район башлыгы моны таплап түгел, ә бер көндә диярлек барышында башкарга кирәклеген искәртте. Бу юнәлештә интенсив эшләргә әзер булу мөһим. Соңра комиссия Яшелчәк үзәненә юнәлде. Айсберг салатының 5 гектары утыртылган инде. Кәбестә дә тиздән басуга күчәчәк. Аны яңгырлар туктагач утыртачаклар. Комиссия быелгы ел яхшы уңышка өметләнергә мөмкинлек бирә дип белдерде. Санитар-экологик 2 айлык дәвам итә һәм мәгълүматлар янә шәһәр урамнарында чисталык урнаштырырга чыкты. Шешәләр, полиэтилен, пластик һәм автомобиль шиннары. Берәүләр шуны күңелсез бүләк калдырып китсәләр, икенчеләре аларны җыештыра. 300 кешем, 8 брамлек техникам, 70 кубометр чүп-чар һәм өмәнең башка нишкәлекләре киләсе материалда. Бутылки, шины, такой, ветки, полиэтилена много. Гадәти полиэтилен һәм пластика иске шиннар өстәле. Икенче гомум шәһәр өмәсендә әнә шундый чүп-чар җыйганнар. Бу юлы гараж кооперативлары территориясын тәдбикә китергә булганнар. Ул 3 участокка бүленгән. Тырма, перчатка һәм капчыклар белән коралланып 300 кеше өмәгә чыкты. Алар арасында шәһәр киңлекләрен төзекләндерү хезмәткәрләре дә бар. Гуатта эшләүче Альбина фикеренчә, территорияләрне уртак җыештыру эшләре коллективны тагын да берләштерә. Минзилә Дәүләтованың һөнәри бурычы финанс өлкәсендә тәртип тәкъмин итү. Әмма бүген финанс бюджет палатасы хезмәткәре шәһәр территориясе никадәр пычранганын тикшерә һәм тирә-якны тәртипкә китерә. Җыештыру эшләре белән башкарма комитет предприятие хезмәткәрләре шөгыльләнде. Өмәне экология һәм төзекләндерү департаменты оештырды. Эш кораллары һәм техника биреп кенә шикләнмәделәр, өмәгә дә кушылдылар. Гаражлар территориясеннән тыш өмә бөтен шәһәр буенча узды. Чүп җыюда 8 брамлек техникам, 4 үз бушаткыч һәм төягеш катнашты. Полигоннарга 70 кубометрдан артык чүп чыгарылды. Шуны да әйтеп үтәргә кирәк, санитар-экологик 2 айлык моның белән генә тәмамланмый. Ул 31 майга кадәр дәвам итәчәк. Әле су саклау зоналарын һәм урман массивларын да чистартырга кирәк. Әлмәттә кайнар суны туктатып торулар башланды. Бу котельняларда профилактик ремонт үткәрү белән бәйле. Экранда күргән QR-кодны төшереп алып, безнең рәсми сайтка кергә була. Биредә кайчан һәм кайсы йортта вакытлыча кайнар суның тукталып торуы турында мәгълүмат урнаштырылган. Профилактик эшләр 16 майда старт алды. Котельняларның гомуми ремонты 30 июльгә кадәр дәвам итәчәк. График Әлмәт җылылык шелтәре предприятие тарафыннан төзелгән. Быел Баулы районының берничә гомуми белем бирү биналарында ремонт башланды. 5нче мәктәптә эш барышы белән хакимият башлыгы Ильяс Гызаиров танышты. Вот это что за вставки? Они перемуглили, потому что вставки мы убираем. Районның иң зур мәктәпләренең берсенә быел 26 ел тула. Күптән түгел генә биредә азык-төлек блогы төзекләндерелде һәм үсеш ноктасы милли проект буенча 3 сыйныфта ремонт үткәрелде. Учреждениедә ремонт эшләре башланса да, мәктәпне яңарту тулы куәтне алып барылмый, укулар дәвам итә. Мәктәптә соңгы кыңгырау чыңлагач, эшләр тулык күләмдә башкарылачак. Яңартылган мәктәп үз ишекләрен сентябрьдә үк ачарга тиеш. Әлегә укытучылар һәм балалар уку елы тәмамлануга әзерләнә. Укучыларга яңа мөмкинлекләр ачарга нәрсә ярдәм итә, имтиханнарны үткәргәндә нәрсәне күз уңында торырга кирәк һәм ни рәвешле милли белемгә басым ясап була. Бу хакта Зәй мөгаллимнәре фикер алыштылар. Адилә Борханова дәвам итә. Зәй мәгариф оешмалары җитәкчеләре катнашында ай саен уздырыла торган киңәшмәнең чираттагысы 2нче мәктәптә булды. Белем һәм тәрбия бирү системасы үсеше тармаклары вакыт таләбе исеме астындагы семинар район башлыгы Разиф Кәримов катнашында үтте. Киңәшмәнең пленар өлешенә кадәр җитәкчеләр 2нче мәктәптә эшләп килүче иҗади һәм технологик юнәлештәге түгәрәкләр эшчәнлеге белән таныштылар. Укучыларга яңа мөмкинлекләр ачарга ярдәм итүче үсеш ноктасы үзәге биредә 1нче елын эшли. Укучылар аеруча робот техникасы яшь тикшеренүче кебек түгәрәкләргә бик теләп йөриләр. Робот-манипулятор состоит из звеньев, это неподвижные части, которые соприкасаются между собой шарнирами. Также робот-манипулятор имеет рабочий орган. Семинар темасы буенча төп доклад белән мәгариф идарәсе башлыгы Эрнест Сәфәргалиев чыкты. Сөйләшү барышында дәүләт имтиханнарын үткәрүне оештыруга аерым игътибар бирелде. Район башлыгы алдагы уку елында балаларга милли белем һәм тәрбия бирүгә игътибарны арттыру, моның өчен кирәкле булган эш планын әзерләү бурычын куйды. Адилә Борханова, Ангелина Санникова, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Озакайда музейларның киләчәге турында сөйләштеләр. Анда музейларны цифрлы трансформацияләү темасына семинар узды. Районда музей эшчәнлегенең төп проблемаларын өйрәнделәр. Үсеш юлларын һәм инновацион алымнар кертү перспективаларын билгеләделәр. Очрашуда Әлмәт районының Резидент Фахриддин мемориаль музее хезмәткәрләре, Казан тарихчылары, укытучылар, мәдәният хезмәткәрләре, музей һәм музей почмаклары җитәкчеләре катнашты. Озакай районында сертификатлары булган барлыгы 58 учреждение исәпләнә. Алар арасында иң яхшы музей конкурсы игълан ителгән иде. Җиңүчеләрне семинарда бүләкләделәр.
Тағы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрдә хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, кабат очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.